Безнең быел Айдаманнар мәктәбе беренче тапкыр 2 смена форматында үтте. Әлеге мәктәп форумнарга, командаларны туплау өчен оештырылган һәм безнең биредә 100гә якын Айдаман катнаша һәм 30 баш җитәр. Лекциялар турында әйтеп китсәң, ул инде Айдаман портретын, педагогик очраклар, төрле яшьтәге балалар белән эшләү, шәмшекләрне үткәрү методикалары. Айдаманнардан 50% гомумән сәләттә булмаган кешеләр. Алар безнең социаль челтәрләрдә гариза биреп, Айдаманнар мәктәбендә катнашырга теләк белдерделәр. Катнашучыларның 70% Айдаман булып эшләгәннәре юк. Шуңа күрә әлеге мәктәп хәтта безнең ичендә оештыру комитеты ичендә бераз шундый катлаулырак булды. Ләкин катнашучылар бөтенесе дә актив, бөтенесе дә ачык йөзле, актив рәвештә шулай җәйгә әзерләнүне алып барабыз.